Чувашский народ внес выдающийся вклад в развитие нашего региона и в развитие нашей республики. В то же время мы, как профессионалы, как историки, должны все-таки посмотреть, подметить те тенденции, порой негативные, которые возникают в освещении нашего историко-культурного наследия. Тарих институтындағы бүгінгі сөйлесу бұрынғы Бұлғар дәулеті, Алтын Урда, Қазан ханлығы һәм анда яшәгән халыкларның килеп чыгышы турында иде. Идел буенда төпләнгән халыкларның үткәне фәнни яктан өйрәнелгән, тарих китапларында басылып чыккан. Аларны әллә укымыйлар, әллә күрмиләр. Кайберәүләр тарихи чыганакларга бөтенләй каршы килә торган тәгълимат тарата икән. Интернетта да бар, милли бәйрәмнәргә дә алып чыга башлаганнар. Шундый ялган мәгълүматларның берсе Чулман, Аръяг районнарында яшәүче чуашларны Болгарлар буыны дип атау. Бу шын тарихи шығанақ түгел. Чуашларның біз Болгарлар деген концепциясы өндірістікке туы келмей. Шыннан да язма шығанақларда чуашлар бет бар тек 16 ғасырның башындағына 1508-1520 еллардағына тілге алына. Аңарша әлі халық күресін формалашмаған болған. Тулысынча тикшерелмәгән фактларны 20 гасыр башында бер төркем чуаш белгечләре алга сөргән була. Бүген шундый Ашмарин, Каховский, Дмитриев фамилияләре телгә алынды. Безнең галимнәрнең өйрәнүләре тел, археология, антропология, дин, язмачылык буенча тикшерүләр чуашларның Болгарлардан килеп чыкмагандыгын, безнең территорияләргә күченеп килүләрен күрсәтә диләр. Болгарлар дәүләтле халык. Без татарлар дәүләтле халык. Безнең дәүләтебез хуннар чорыннан башлана. Буларда дәүләт барлыкка килә, чуашларда 1920-22 елда Чуаш автономияле өлкәсе, 1925 елда Чуаш автономияле республикасы. Аңа тикле аларның дәүләтләре юк. Язмачылыкка килгәндә безнең бабаларыбыз башта рун алфавитында язганнар 6-7 гасырлардан башлап. Аннан соң гарәп алфавиты, латин һәм шулай китә. Без язмачылык булган халык. Безнең язмачылык борынгыдан килә. Чуашларда бу юк. Татарстан галимнәре Чуаш илдәге хезмәттәшләре белән элемтәгә чыгып, объектив тарихны бергә язарга тәкъдим иткән. Әлегәчә хәтта рәсми чыганакларда да объектив булмаган мәгълүматны очратырга мөмкин. Шуңа күрә чын яңа хезмәт кирәк диләр. Конечно, мы понимаем, что желание найти великих предков и как-то приобщиться к ним, это важный элемент культуры любого народа. Без аңлыйбыз, үткәнендә бөек халыкларның изен табырга тырышу, ул теләсә нинди халыкның мәдәниятенә хас әйбер булып тора. Ләкин без монда фәнни булмаган легендалардан, мифологиялардан аерырга тиеш булабыз. Әлбәттә, төрки халыклар шумерлардан барлыкка килгән дип төрле уйдырмалар язарга мөмкин. Тик менә фән аларны кире кага, чөнки фәнни чыганаклар алар өйрәнелеп дәлилләнгән була. Но наука этим не занимается, она их опровергает. Шуңа да тарих турында сөйләгәндә өйрәнелгән фактларга таянып эш итәсе диләр. Татар-чуаш тарихына багышланган әлеге форматтагы конференция беренчесе иде. Монда очрашуларны дәвам иттерәчәкбез дип сөйләштеләр. Фирүзә Мәҗитова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.